80 ел, ләкин бу юбилей датасы берникадәр шартлы, чөнки әлеге театрның нигез ташлары иртәрәк, Мәскәү каласында 20 гасырның башында ук салынган. Мәскәү эшче татар театры исеме астында эшли башлаган коллектив хәзер Татарстанның әйдәп баручы театрларының берсе. 80-нче туган көнен Тинчурин артистлары, дуслары, хезмәттәшләре һәм тамашачылары белән бергә каршылый. Кичәгә әзерлек барышын безнең хәбәрчеләребез дә карап кайтты. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры булганчы, труппага шактый озын һәм катлаулы юл үтәргә туры килгән. Мәскәү эшче татар театры ябылганнан соң аның төп составын Татар дәүләт академия театрының колхоз филиалы итеп күчерәләр. Алар авылларга һәм илебезнең ерак почмакларына гастрольләргә йөри. Яшьлек булган, матурлык булган, чөнки сәнгатьне яратылган, театрны яратылган, шуңа күрә рәхәтләнеп трактор чаналарында, атларда, машина эшләрендә отырып шулай йөрдек. Автобусыбызда бик иске иде, кубаньнар иде, моторлары да эшләмәй иде, салам да җабып җибәрә торган клублар салкын иде. Республика күчмә театрының беренче премьерасы 1933 елның 6 ноябрендә Петреш районының Шәле авылында уйнала. Бу Кәрим Тинчурин һәм Хавый Нәҗмә әсәре буенча Гали Ильясов куйган Булат бабай гаиләсе спектакле. Ул еллар хатирәсе бүген театр музеенда. Бәйрәмгә килгән һәр кем өчен аның ишекләре ачык. 1988 ел театр тормышында кискен борылыш чоры була. Ул матур зур бинага күчә һәм нигез салучы драматург Кәрим Тинчурин исемен йөртә башлый. Әлеге костюмнар шул чорның матур үрнәкләре. Алар белән хәзер уйнамыйлар, ләкин тамашага килүче һәркем алар белән хозурлана ала. 55 елга сузылган кагылып-сугылып йөрүдән соң ниһаять театр туган йортына әйләнеп кайта. Шул вакыттан яңа этап башлана. 1993 елда Тинчурин театрының баш режиссеры итеп Рәшит Заһидуллин билгеләнә. Яңа режиссер кыска гына вакыт эчендә төрле жанрдагы спектакльләр куеп, репертуарны тулысынча диярлек яңарта. Иң мөһиме театрга яшьләр агыла. Беренче тапкыр без монда театрга килдек 93 елда. Безне җитәкләп алып кирип киттеләр. Укытучыбыз Тәслимә Файзуллина, баш режиссер Рәшит Заһидуллин һәм Зөфәр Харисов. 3 кеше безне ничә кеше булганбыз икән? 12 кеше булганбыз инде группада. Безне монда алып кирип киттеләр дә һәм инде без махсус шушы театр өчен җыелган курс булып чыктык. Безне монда өйрәттеләр. Без беренче көннән үк сәхнәгә аяк бастык. Менә шушында эшләп, хәзер инде юбилее, минем шушында эшләвемә туры килүе, шундый зур бәхет минемчә. Театрның 80 яшь бит. Әле минем үземә 27 генә яшь тулалый. Шулай да инде зур юбилейга килеп эләктем. Алла бирсә, бер тагын 20 елдан 100 еллыгына как раз миңа бер 50 яшь була, бергәләп рәхәтләнеп гөрләтү үткәргәй иде. Бәйрәм уңаеннан артистлар сөйкле тамашачыларына җырлы, биюле кичә әзерли. Казанның төрле иҗат әһелләре дә бүген театрга үзенең бәйрәм бүләкләрен ирештерә. Тантаналы өлештән соң Тинчурин театрының символына әверелгән татар милли мәдәниятенең йөзек кашы булган Тинчуринның үлемсез сүнгән йолдызлар музыкаль трагедиясен тәкъдим итәләр. Эльвира Ахтамова, Андрей Корсинский, Яңа гасыр.